безнең бабаларыбыз Болгар дәүләте белән чикләнми. Менә мин бер галимнең бер хезмәтен укыган идем. Ул иң беренче булып безнең татарлар арасында беренчеләрнең берсе булып репрессияләнгән. Ул менә Ленинградта Востоковедение факультетында укыган Нигъмәт Хәким ул. Башкортстанда туган Нигъмәтулла Хәким бик авыр гомер кичергән. Чөнки порядочный кешеләргә, яхшы кешеләргә, фикерле кешеләргә, белемле кешеләргә рәт юк. Шуңар күрә менә ул бик белгәнлектә үлгән. Һәм аны яшәгән, һәм аны инде атып үтерәләр. Менә шул абыйның мин бер хезмәтен укыган идем, кичкенә генә брошюра. Мин аны университет китапханәсендә бер зур китап эченнән таптым. Һәм ул әйткән иде, безнең татарлар менә борынгы замандарда Төньяк Кытайда яшәгән татарларның варислары инде дип. Шуннан да шактый кызыклы фикер. Мин уйлыйм, юкка гына ул аны әйтмәгән, ул бик фикерле галим булган.